Аллахумма сқина, Аллахумма сқина, Аллахумма сқина деген дұға белән шушы җомга хутбабызны башлап җибәрергә кирәк. Ягъни Аллаһ Тәала безгә хәерле яңгырлар бирсәң иде, Аллаһ Тәала безгә хәерле яңгырлар яудырсаң иде, Аллаһ Тәала безгә зыян итми торган файдалы яңгырлар Аллаһ Субханаху ва Тәала бирсә иде. Иншалла безнең җәмәгать әкрен генә хаҗилар кайтып берничә кеше кайтты уже. Иртәгә тагын кайталар иншалла шимбә көнне. Иртәнге 6-дамы, 5-тәме поездлары. Кемнең теләге бар, аларны каршы алырга мөмкин. Аларга дуга, теләк. Чөнки хаҗдан кайткан кеше ул чиста, әле генә туган бала шикелле, гынахсыз. Менә теләгегез булса, инде аларны инде каршы алып алырга мөмкинсез дип әйтәсем килә инде. Иртәгә кайталар мәсәлән 5 кеше. Аллаһ Субханаху ва Тәгаланың менә шушы җомга көндәге булган җомга хутбаны инде озакка сузмыйча җәмәгать Әл-Хакумут Такасур дип башланган Такасур сүрәсе белән Такасур сүрәсенең берничә аятын тәфсир кылып инде аның мәгънәсенә әзме күпме мәгънәсен аңларга, шуның белән файдаланып кайтып китәргә насыйп әйтсә иде безгә барчабызга да. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Әл-Хакумут Такасур дип әйтә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әл-Хакумут Такасур шушы ике сүз тәрҗемә ителә. Дөнья малын күбәйтү сезне алдады. Дөнья малын күбәйтү, дөнья малын арттыру, ул ди сезне Аллаһ Тәгаләне искә алудан алдады, ярагайтты. Әл-Хакумут Такасур. Аллаһ Тәгалә әйтә бу аятта сезне, кешеләр ди, сезне Аллаһ Тәгаләне танудан нәрсә адаштырды, нәрсә алдалады? Бу дөньяның матурлыгы, бу дөньяның акчалары, бу дөньяның дәрәҗәләре, дөньяның матурлыгы, балалар, мал артыннан куу, узышу, төрле дөньяның матурлыгын, төрле ниғмәтләр артыннан куу сезне Аллаһ Тәгаләне зикр итүдән алдады. Ягъни кешеләр, сез менә шуның артыннан җигереп, шуның артыннан куып, мал артыннан, акча артыннан, кешеләр белән әрләшеп, туганнар белән туган җипләрен өзеп, мал артыннан куып, сезне шул әйбер алдады. Аллаһ Тәгалә әйтә. Ягъни күп малны ягъни бай булу сезне Аллаһ Тәгаләне искә алудан алдады, ярагайтты. Ибн Касир дигән бер тәфсирендә шушы аятның тәфсирендә Ибн Касир дигән тәфсирендә бер риваят Сахих Муслимда алынган бер хадис. Анда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә. Менә ди кешеләр бар ди, ул кешеләр әйткән булалар: минем байлык. Минем байлыгым. Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: андый кешегә булай җавап бирергә кирәк. Сиңа фақат эш әйбер генә синеке, ягъни эш нәрсә синеке. Эш әйбер кешенеке. Эш кенә әйбер дип әйтте. Бөтен байлыгын түгел, эш кенә нәрсә ул ди кешенеке. Шуның беренчесе ди кешенең ашаган ризыгы һәм эчкән сулары. Ул аныкы. Без иртә белән ашадык, чәй эчтек, су эчтек, завтраклар, обедме, кичке ашманда, бәлешме, салат ашадыкмы, алар бөтенесе дә безнеке. Без аны ашадык, ул безгә энергия бирде, гыйбадәт кылырга, гамәл кылырга. Шушы ризык ул безнеке. Без ашадык, ул үзенең эшен эшләде, энергия бирде, һәм ул ризык нәҗискә әйләнде. Бетте, ул менә безнеке. Шым, 100%. Икенчесе ул әйтә: минем байлык. Кешенең ди икенче әйбере ул да булса өстендә кигән киемнәре. Менә мин кидем күлмәк, ак күлмәк, караштан, носки, бүген эчтә майка бар. Ул
кешенең киеме ул аныкы, ул аны бүген кия. Менә без анха киеп йөрибез, минем күлмәкне бөтен бер кеше дә кия алмый. Менә монда тагын бер кеше сыймый. Минем майканы, мин әле генә кигән майканы бүтән шулай ук бер кеше дә кия алмый. Һәм носкины да шулай ук. Ул ди кешенеке. Мин шушы киемне әгәр дә җыртылса, тегәм, пычранса, без аны жуабыз, бөтенләй тусса инде без аны алыштырабыз, яңаны алабыз. Менә ул кием ди, икенче әйбер, беренчесе ризык, икенчесе ди кием, анысы кешенеке. Һәм өченчесе ул нәрсә? Биргән садакасы. Кесәңдә бар акча, 100 тәңкә синең кесәңдә ул акча, син әгәр дә аны бирәсең, ул мохтаҗга, берәрсенә файдалы эшкә, ул акча уже, менә ул акча синеке була. Чөнки син аны мәңгелеккә салып куйдың. Син җиргә орлык утырттың. Һәм аның нәтиҗәсе, аның әҗере үлгәчтән ахирәттә булачак. Менә ул кешенеке. Синең кесәңдә җир икән, ул синең акчаң түгел. Потому что син үлеп китәсең, синең киемне салдыралар. Акчаңдагы, кесәдәге бу акчаң кемгә күчә? Кешегә. Я хатын ала, я балалар ала, я өләшәләр. Ул синеке түгел. Шуңа күрә бу хадистә әйтелә, менә булар ди, кеше минем байлык дип мактана. Аның байлыгы түгел ди, кешенең фақат бөтен байлыгын алсаң, кешенең әмә. Дөньяда бик бай кешеләр бар. Әллә нәрсә генә юк аларның. Яхтылары, виллалары бар. 5, 6, 7, 10 машиналары бар, самолетлары бар. Алар аныкы түгел. Кешенең менә шушы эш әйбер генә аныкы булачак. Калганы бүтән кешегә, бүтән кешенеке. Икенче хадис, шул ук аятның тәфсирендә икенче хадис ишеткәнегез бар. Кеше ди үлгәч, аның артыннан эш әйбер аның артыннан иярә бара. Кеше үлгәч, эш нәрсә аның артыннан иярә бара. Беренчесе безне кем узата? Иң якын кешеләр, туганнар. Алар безне узата. Әти, әни, балалар, оныклар, якын кешеләр. Икенчесе кеше артыннан иярә бара аның малы, аның мөлкәте. Һәм өченчесе аның артыннан иярә бара гамәлләре, өченчесе. Менә туганнары, малы, мөлкәте һәм өченчесе аның гамәлләре. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, менә булар эшесе баралармы? Икесе киридән кайтып китә, берсе генә кала. Икесе кайтып китә киридән. Җирләдең, ләхет такталарын куйдың, күмдең, дуга кылдың, туганнар китеп бара, малың сиен кала өендә, кеше яп-ялгыз кала үзенең бу дөньяда кылган изге гамәлләре белән генә. Бетте. Син үлгәчтең хатының бүтән иргә чыга, син үлгәчтең синең өең, кичә генә җиргә машинаң, хәтта кичә генә кигән киемнәрен дә бүтән кешегә эләгәчәк. Менә бу эш нәрсә? Һәм Хафиз ибн Аскар риваят китерелә, Әл-Ахнаф ибн Кайс радиллаһу анху, ул бер кешене урамда күреп мәчет янында, аның кулында бер дирхам иде. Һәм ул кешедән сорый, бу акча кемнеке? Бу кеше әйтә, бу акча минеке дип әйтә. Ул әйтә, әгәр дә син ул акчаңны ди файдалы эшкә биргән булса, ул вакытта гына ул синеке булачак. Әгәр дә син ул дирхамыңны, шул динарыңны, дирхамыңны, акчаңны берәр нәрсәгә файдалы эшкә бирсәң, ул вакытта ул синеке булачак. Менә бу сүрә, бу бер генә аят җәмәгать. Әл-хакумут такасур. Әл-хакумут такасур. Бер генә аятны. Һәм бу сүрәнең сәбәбе нүзул турында әйтеп китәргә кирәк, ягъни ни өчен ул индерелде. Ибн Касирдә шундый риваят, ягъни бу сүрә, шундый фикер, ягъни бу сүрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям заманында яшәгән ике кавым турында, ике кавым Бәну Харис һәм Бәну Әл-Харис турында, алар бер-берсе белән узышалар иде. Бер-берсе белән ярышалар иде. Ике кавым. Кем байрак, кем дәрәҗәлерәк, ике нәсел. Алар узышалар иде. Безнең нәсел байрак, безнең кавым яхшырак, безнең нәселдән шундый кешеләр чыкты. Безнең кавымнан шундый кешеләр булды. Һәм алар бер-берсе белән һәр вакыт мал ягыннан алар узыштылар. Кем бай?
Хәтта ди, шуның кадәр ди алар шушы узышуга мал яктан, акча ягыннан шуның кадәр бик бирелгәннәр, хәтта зиратта күпме, кемнең кайсы нәселдә күпме каберләр шуның белән мактанганнар. Безнең мәсәлән зиратта 20 кабер, сезнеке 19 гына. Хәтта шуның белән мактанып җиргәннәр. Менә шушы кавымга Аллаһ Субханаһу ва Тәала шундый җавап шикелле, җавап буларак Аллаһ Тәала шундый сүрә индерде инде. Әл-хакумут такасур, хәтта зуртумул мақабир, кабергә кергәнчә кадәр сез менә шулай дөнья малын күбәйтү сезне алдады, хәтта зуртумул мақабир, сез кабергә кергәнчә кадәр. То есть сез яшисез, куасыз, Аллаһны онытасыз. Һәм үзегез дә сизмичә кабергә керәсез. Менә бу ярату, менә бу мал артыннан җигерү, сез үзегез дә сизмичә кабергә кирип яттыгыз. Менә безнең өчен җәмәгать кабер ул транзитный зона шикелле. Менә чит илгә җиргәндә кай вакытта син мәсәлән бер илдән икенче илгә очасың, сиңа бер шундый икенче илдә пересадка ясарга кирәк. Пересадка ясайсың да, аннары үзең теләгән һәм үзең билет алган илгә дальше очасың. Менә кабер ул менә шушы вакытлаша утырган 1 сәгатьме, 2 сәгатьме яки 1 көнме көтеп торган бер вакыт кабердә кеше. Кеше кабердә мәңге яшәмәй. Кабер ул шундый вакытлаша узган үткән бер урын шикелле. Без игә кергәндә башта туп-туры игә кермибез. Без башта верандадан узабыз, шулай бит инде. Верандага керәбез дә, аяк киемнәрен салып, иске киемнәрен итеп, без кирип китәбез игә. Но башта без турыдан-туры Аллаһ Тәала җәннәткә һәм яки җәһәннәмгә Аллаһ Тәала кертми. Сиңа бирә бер вакыт шундый кабердә. Вакытлаша гына. Шуңа күрә без белергә тиешбез, һәрбер кеше кабер ул шундый менә вакытлаша бер урын гына. Анда кеше берничә вакыт үткәрә дә, һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәала аны торгызып инде яки җәннәт, яки җәһәннәм. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. من السنغاء آياتك اختبار ترجع كيرك ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Ondan sonra siz her bir nimet için Allah Teala sizden soracak. Her bir eyber için Allah Subhanahu ve Teala sizge her bir nimet için soru verecek. Нәрсә için син моны kullandın? Bu akşamını koya koydun. İşlеген жердә сиңа Allah Teala шундый дәрәҗә биреп, шундый мөмкинчелекләр биреп, син шушы мөмкинчелекләрне ничек kullandың? İslam dini үсешенәме яки мөселманнарны киридән İslam dinini түбәнсетергәме? Кешеләрнең дәрәҗәсен күтәрергәме яки наоборот кешенең дәрәҗәсен төшерергәме? Кая куйдың бу шушы акчаны, кая куйдың тигесен монысын, кая куйдың нәрсәләрнең саулыгың белән һәм сәламәтлегең белән, вакытыңны ничек уздырдың? Шуңа күрә әйтәм, һәр вакыт җомгага киләбез икән, зикр белән шушы вакытны уздырырга кирәк. Сияшмәскә. Әлхамдулилла дип әйтергә, зикр, астагфирулла дип истигъфарлар һәр минут сайын атнага бер киләбез, атнага бер җыелабыз. Шушы вакытында исраф итмәскә кирәк. Чөнки һәрбер секунд өчен Аллаһ Тәала бездән сораячак, ничек син шушы вакытны үткәрдең? Нәрсә эшләдең? ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә дип әйтте? Даже эчкән менә шушы ифтар вакытында эчкән бер җимеш, хөрмә җимеше, бер җытым су эчендә кеше сорап алачак. Һәм Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Субханаһу ва Тәала кыямәт көнендә шулай әйтер кылга. Мин сине атта җирттем, мин сине дөядә җирттем. Ягъни Аллаһ Тәала безгә бу дөньяда җирергә төрле кемгәдер машина бирде, кемгәдер самолет бирде, ягъни җирергә мөмкинчелек бирде, аяк бирде кемгәдер. Мин сиңа ягъни шундый нигъмәтләр бирдем, Аллаһ әйтәчәк. Мин сине хатынлы иттем, ягъни мин сиңа хатын бирдем. Хатын, ягъни мин сине гаиләле иттем. Син хатының булды, балаларың булды синең. Мин сине бу җирдә халиф иттереп куйдым. Ягъни халиф, ягъни ул
русча әйтмешли, наместник, я шушы җирдә Аллаһ Тәала безне идарә итүче кебек куйды. Безгә бик күп хайваннар буйсындырды Аллаһ Тәала. Сыерлар, кәҗәләр, үгез, ат, дия һәм башкалары. Кая синең рәхмәтең дип сорашак Аллаһ Тәала. Синең рәхмәтең, синең шөкерең кайда? Аллаһ Тәала сорашак. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, азын сүзнең кыскасы, менә бу сүрә бик тирән эчтәлекле, бу кыска гына тәфсире. Бу сүрәне һәр вакыт укырга кирәк, чөнки аның бер риваяты бар. Кем шуны укыса, Аллаһ Тәала 1000 аят укыган шикелле савап язып куячак кешегә. 1000 савап укыган шикелле. Бер риваятта Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Арагызда кем көненә 1000 аят укый ала?" Сахабалар инде әйттеләр: "Я Аллаһның илчесе, моны бик авыррак булыр эшләргә. Көненә 1000 аят укырга бик авыррак булыр эшләргә." Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям җавап бирде: "Неужели сез Аль-Хакумут Такасурны укый алмыйсыз? Неужели сез шушы сүрәне укый алмыйсыз?" Шуңа күрә, җәмәгать, менә бу сүрә турында, аның фазиләте турында без ишеттек. Кем ятламады, ятлап, аны инде укырга һәр вакыт аның теге мәгънәсе турында уйланырга, нәрсә турында сүз алып барыла. Монда күбрәк инде шушы малга ябышып, Аллаһны оныту турында сүз бара. Кайбер кешеләр мал артыннан бик теге җигереп, бөтенләй Аллаһны оныталар. Нәрсә генә кыланмыйлар. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә шушы дөньяның инде дөнья артыннан куып, туган җипләрен инде эзмәйчә яшәргә, дөнья артыннан куып инде Аллаһ Тәаланы онытмыйча яшәргә Аллаһ Тәала насыйп әйләсә иде. Һәм безне барчабызны да итәгатьле кыллардан Аллаһ Субханаһу ва Тәала кылса иде.